Яңалыклар чыгарылышын койгылы хәбәрдән башлыйбыз. 70 ел гомерен журналистика белән бәйләгән тел галиме, филология фәннәре докторы профессор Илдар Мәлик улы Низамов вафат булды. 3 сентябрьдә аңа 86 яшь тулган булыр иде. Төпле белемле фәнни темаларга бәхәсләшергә яратучан, гыйльми принципларына үтемле төшендерүче, үз дигәненә сабыр гына ышандыручы татар галиме иде ул. Озак еллар Татарстан дәүләт радиосында тел күрке сүз тапшыруның ялкынлы публицисты, бик күп журналистларның устазы булды. Бүген 9 сәгать 30 минутта Сибир тракты 31-нче ай йорты янында галимне соңгы юлга озату мәрәсиме башлана. Илдар Низамов туган ягы Әтнә районының Шишмәле Сап авылында җирләнә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе һәм күп санлы шәкертләре исеменнән туган тумачаларының, якыннарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Замандаш циклыннан Илдар Низамовка багышланган тапшыруны шәршәмбе 2 март иртәсендә 9 сәгать 25 минутта карый аласыз.